Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Сез Майдан каналында лайклы хит тапшыруын карыйсыз, һәм аны мин Гүзәл Идрисова алып барам. Бүген аеруча мөһим көн, чөнки бүген сентябрь аеның абсолют җиңүчесе билгеле булачак. Аның исемен тапшыру ахырында белербез. Ә хәзергә башлыйбыз. Лайклы хитта кунакта үзенчәлекле җырчы Альбина Абрамова. Сәлам, Альбина, ничек хәлләрең? Исәнмесез, Аллага шөкер. Синең турында кино төшергәннәр икән, шуның турында тулырак сөйләп кит әле безгә. Әйе, чыннан да бер ел элек миңа бәйле булган Күңел күз дип исемләнгән телевизион фильм төшерелде. Әлеге фильмның төп режиссеры Илфат Камалиев, сценарий авторы Илхам Гумаров. Һәм инде әлеге фильм минем әтием теләге белән төшерелде. Шунда әйтәсем килә, әлеге фильмда төп рольдә мин һәм минем гаиләм. Кинода төшкәндә синең өчен иң кыены нәрсә булды? Беләсезме, кинода төшкәндә мин бернинди кыенлык та сизмәдем. Чөнки кинода төшү шун хәтле рәхәтлек, шун хәтле ләззәтлек бирде минем күңелгә. Димәк, сиңа тагын кабат чакырсалар, син рәхәтләнеп төшәчәксең. Ике дә уйламыйча, бик рәхәтләнеп. Киләчәккә, Альбина, нинди планнар белән яшисең? Киләчәктә Алла бирсә, яңадан-яңа җырлар яздыру, яңадан-яңа клиплар төшерү һәм инде шулай ук яңа проектлар өстендә эшләү. Бик шәп. Альбина, блиц сораштыруларга әзерме син? Әзер. Яраткан җырың? Шөкер итеп яши бел. Артист булуның иң яхшы ягы? Тамашачыга иҗатыңны җиткерү. Иртә торырга яки соң ятырга? Соң ятарга. Кызыңның туган көне? 23 апрель. Әгәр дә сәхнәгә псевдоним белән чыгарга, нинди исем сайлар идең? Псевдонимны гомумән өнәмим. Бик зур рәхмәт, Альбина. Сине кабат кунакта көтәбез һәм клипка күчәбез. Бик зур рәхмәт. Күлләрдә булмыйлар, шүлләрдә яшиләр матурлык таратып, назларга куенып, бәхеткә төренеп, сөюнең хисләрен таратып, сөюнең төплесен, иң назлы җылысын, парларга телимен барсын. Аккошлар сөюен, тугрылык булуын, саулыкның, бәхетнең барысын. Аккошлар парларын саклыйлар, ярларын бер-берсен кадерләп сөяләр. Алардан хис алып, сөюдән көч алып, парларда ярларын сөярләр. Сөюнең төплесен, иң назлы җылысын, парларга телимен барсын. Аккошлар сөюен, тугрылык булуын, саулыкның, бәхетнең барысын. Аккоштай пар булып, иң матур яр булып, җитегез тормышның үренә. Сокланып калырлык, үрнәкләр алырлык, пар булып гомернең түрендә. Сөюнең төплесен, иң назлы җылысын, парларга телимен
Рамилә һәм Рамил Хәйретдиновлар авылга ял итәргә генә кайта икән. Исән сау, көршкә чигәргә җарарга. Әти-әни бәрәңгеләрне алып бетергән, бозауны суйган, әле бер атнага Казанга җыйналар. Әмма әти Казанга килсә, кайтасы килә дип авырый башлый Рамилә. Ай, хай Рамилә, авыл кешесе Казанда бер атна тора алыр микән? Icmahımla min taptım Suyu tula gözlerinde Bir kürde min battım Sen de mina kız attın Min de sana kız attın Kükreğimde sönüp barvan Hislerimle uyattım Sen de mina kız attın Minnesine kız attın Kükreğimde sönüp barvan Hislerimle uyattın Günlerimde yap yaktı Dünlerimde yap yaktı Mehabbeti taşıp durgan Tağım bir tağım attı Sen de mina kız attın Minnesine kız attın Kükreğimde sönüp barvan Hislerimle uyattın Tağım attı ay kalktı İğrinlerine tatlı İğnerinin irkesinden Yüreğime ut kattın Sen de mina kız attın Minnesine kız attın Kükreğimde sönüp barvan Hislerimle uyattın Sen de mina kız attın Minnesine kız attın Kükreğimde sönüp barvan Hislerimle uyattın Kükreğimde sönüp barvan Hislerimle uyattın Алсу Фазлыева Инстаграмда блогка куйган язучыларның амнистияга чыгарган. Менә заблокированный аккаунты дигән. Дубайга килгәч, күңелләрем йомшарды. Блогка бик күп кеше куелган икән. Язучыларым кинәт артып китсә, аптырамагыз ди эш буенча Дубайга киткән Алсу Фазлыева. Biz sizni yaratamiz. Yazmışıma bir de Xuday seni Yaşlık soğumağından uzganda Yaratığım kişi orta bara Mınglaşırım tanda suzganda Yazlar bulur göyde günelime Nazın bilen evine karattın Mınsı gözlerine min aşıkman Söyle gözlerini yarattım Yazlar bulur göyde günelime Nazın bilen evine karattın Mınsı gözlerine min aşıkman
bulsun bizge terek Yıllarımız bulsun gel ortak Жеміш ағашыбы шәшек қоймас Тигізлік дәғімір біз бұлсақ Язлар болып керек күңеліме Назың білән мені қораттың Мұнсы көзлеріңе мені ғашығымын Серлі көзлеріңді яраттың Язлар болып керек күңеліме Назың білән meni qorattın Mınsı gözlerine meni aşığımın Seni gözlerini yarattın Yazmışıma rahmetlimin bugün Бәхет күтем килер күндә дә Безнең сөю мәңге янып тұрсын Аяқтысы болып төнләдә Язлар булып кердең күңелемә Назың белән мине караттың Моңсу күзләреңә мин гашыйкмын Серле күзләреңне яраттым Язлар булып кердең күңелемә Назың белән мине караттың Моңсу күзләреңә мин гашыйкмын Серле күзләреңне яраттым Моңсу күзләреңә мин гашыйкмын Серле күзләреңне яраттым Арсланы турында берничә кызыклы факт тәкъдим итәм. Беренчедән, Арслан үзенең иҗат юлын Салават җыр театрында башлаган. Икенчедән, ул Сәйлән исемле балалар ансамбле оештырган. Өченчедән, Арсланы татар, башкорт, рус һәм инглиз телләрендә иркен аралаша. Yırak gitseng de sin Uzun yollar ütseng de sin Minim yanda sinen yürek Яңа дуслар ұшыратсаң да Яңа йырлар яратсаң да Минем янда синең йөрәк Алсу таңнар ашканда Ой калытканда Кызарып кояш батканда Йөрәгем синең янда Алсу таңнар ашканда Ой калытканда Кызарып кояш батканда Йөрәгем синең янда Безнең юллар аерылса да Канатларым кайрылса да Син бит миңа, мин бит сиңа кирәк Авыр сүзләр ишетсәм дә
Бірге узыйк гомер юлын, юлын. Кайгы хәсрәт булганда да, шатлык ташып торганда да, бірге узыйк гомер юлын, юлын. Алсу таңнар атланда, ай табылганда, кызарып кояш батканда, йөрәгем синең янда. Алсу таңнар атланда, ай табылганда, кызарып кояш батканда, йөрәгем синең янда. Ерак-ерак китсәң дә син, Кристина Хусаинова татар телендә башкара торган җырын рус телендә яздырган. Планнарым зурдан. Җырларымның һәр кемнең йөрәгенә үтеп керүен телим. Кыскасы, эшлисе эшләр күп. Иң мөһиме, эшнең башы бар. Ди сәхнәгә төпле адымнары белән басып килүче Кристина Хусаинова. Мин җыямын бар истәлекләрне дә күңелдән, ерагым кебек шактый мизгелдән. Калсын әйдә җибәрмим бер дә үземнән, кадерле минутлар чыкмыйлар истән. Һәм кайчандыр мөһим булган бер кемгә кирәкми, аерыла юллар ни гаҗәп. Кемдер әйтер сиңа башкача икәнен, әмма бит мине йөртә мәхәббәт. Кай дәрьялар мине, дулкыннар сине, очраштырыр безне. Бары йолдызларда югары, сорауга җавап табып, бер яшисе иде. Бергә юк кирәкми ул димә, мәхәббәтнең күгендә мәңгегә калам инде. Җавапсыз шәфәкъләр һәм вәгъдәләр бушлыгы, бусага артымда дәшми калдыра. Шәлпәрәмә килде чит яклар ташкыны, канатым җәендә биеккә оча. Чиксез күпләр мине бәхетле итәр, хыялыма илтәр. Бары йолдызларда югары, сорауга җавап
Винарис Илигет вакыт җитмәүгә зарланды. Яңа концерт программасына әзерләнәсем, яңа җырлар яздырасым бар. Тик һич кемгә дә вакыт җитми. Көн дә концертта катнашам. Концертлар бик күп дип сөйләде безгә Винарис. Тапкансың зарланыр әйбер, концертлар булу шәп бит инде ул Винарис. Жайның матур тіннәрімді шығам ауылы бойына. Урам толы матур қызылар елейтіңнер бойына. Ұнға сұлларға қарин, сұлға ұнарға қарин. Ұнға сұлыда матур қызылар қайсы янына барин. Ұнға сұлларға қарин, сұлға ұнарға қарин. Яннарымда матур қызылар қайсы янына барин. Şeşek aldım koluma, atlım bilev kırına. Unga sulga bir galanıp gittim birinin kırına. Unga sullarga qarin, sulga unlarga qarin. Unda sulda mattur kızlar qaysı yanına barin. Жайның матур түннәрі, қызылар саны екіннәріні. Унда сұлыда біріні көрсе, ялғыз үтмейтіннәрі. Унға сұлларға қарин, сұлға ұнарға қарин. Унға сұлыда матур қызылар қайсы янына барин. Унға сұлларға қарин, сұлға ұнарға қарин. Яннарымда матур қызылар қайсы янына барин. Яннарымда матур қызылар қайсы янына барин. Unga sullarga qarin, sulga unlarga qarin. Unda sulda mattur kızlar qaysı yanına barin. Unga sullarga qarin, sulga unlarga qarin. Unda sulda mattur kızlar qaysı yanına barin. Yanlarımda mattur kızlar qaysı yanına barin. Yanlarımda mattur kızlar qaysı yanına barin. Миләүшә Рамазанова яңа елга әзерлек эшләрен башлаган. Сүз җыршы әзерләү турында түгел. Миләүшә яңа җырлар туплау өстендә эшли. Бу көннәрдә бәхет карлары дигән җыр яздырам. Аны Альфред Экшембетов киенә, Гүзәлия Гыйзатуллина иҗат итте ди Миләүшә. Шүкір итеп туймыйм Аллахыма, рәхмәт укыйм язган язмышка. Мәхәббәттән ләззәт алып яшим, матур төсләр кертеп тормышка. Уртак бәхет, уртак байлыгыбыз, күптән көткән бәхет җимеше. Газиз улым балам бағылман. Безгә бүләк булып килдең җиргә, бәхетендә бирче бер ал
миңе булсаң зур терәк. Туры юлдан атла, изгелек кыл, әниеңнән балам шул теләк. Уртак бәхет, уртак байлыгыбыз, күптән көткән бәхет җимеше. Әти, әни, булу шатлыгыннан дулкынлана йөрәк тибеше. Уртак бәхет, уртак байлыгыбыз, күптән көткән бәхет җимеше. Әти, әни, булу шатлыгыннан дулкынлана йөрәк тибеше. Әти, әни, булу шатлыгыннан дулкынлана йөрәк тибеше. Дулкынлана йөрәк тибеше. Дуслар, лайыклы хитта минем башкарудагы әнкәемнең ак күлмәге җырында катнаша. Форсаттан файдаланып, минем өчен, җырым өчен тавыш биргән һәр кемгә зур рәхмәтемне белдерәм. Һәм әниләребез сәламәт булсын дигән теләктә калып, клипны карарга тәкъдим итәм. Әнкәемнең ак күлмәгене киеп, узган идем көзге каршыннан. Шул чак әнкәй үзе алга килеп, үбеп алды минем башымнан. Балакаем нишкә билләреңә, минем күлмәгемне кимәсин. Авыр йөкләр салып иңнәреңә, ачы язмыш сиңа бирмәсен. Таң алдыннан асып чиләкләрен, чишмәләргә әнкәй төшкәнсең. Ничек түзгән синең йөрәкләрең, төннәр буе безне көткәнсең. Балакаем нишкә билләреңә, минем күлмәгемне кимәсин. Авыр йөкләр салып иңнәреңә, ачы язмыш сиңа бирмәсен. Юк, ташламыйм әнкәй күлмәгеңне. Турсын әле эленеп өем түрендә. Син белеп тор безгә кирәгеңне, кирәгеңне безгә бүген дә. Әни, бу күлмәкне киеп карыйм әле. Балакаем нишкә билләреңә, минем күлмәгемне кимәсин.
iğnerine Oş yazmış sina bilmezsin Balakayın işkebillerine Minem külmegiminne giymesin Ağır yükler salıp inlerine Aş yazmış sina bilmezsin Ebiyem, giyip varayım hele. Yükler salıp inlerine Aş yazmış sina Наил Әзғамов гадәти булмаган җыр яздырган. Җырның исеме Шуқынчык дип атала. Бу җыр көтмәгәндә туды. Хәзер бит бик сирәк урамда йөрибез һәм бер көнне урамда йөргәндә бик матур киенгән, модельләрне хәтерләткән кыз очрады диде Наил. Nazlarda жиғанға өңгәй Нұр бөркелә синең йөзіңнән Күпме икән түн йоқламый үткән Көннәр әнкәй ғүмер көзіңнән Әни әнкәй, әнием әнкәйем Gururlanıp karayım kuzene Nişik güne otasam da sine Dikilişeni kuzene Sin güne bitenke yaradasın İplek gene noslap kadirlep Balalardan özün ululaygaş Күрсәң иде күп kadirlep Әни әнкәй, әнием әнкәйем Gururlanıp karayım күзеңә Nişik güne otasam da sine Dikilişeni güzene Senin yüzlerine Жылылығын шитке қарала Ey bir Allah'ım ғазиз әнкәйімні Қайғы сағышлардан арала Әни әнкәй, әнием әнкәйім Gururlanıp karayım күзеңә Nişik güne otasam da sine Dikilişeni güzеңә Әни әнкәй, әнием әнкәйем Gururlanıp karayım күзеңә Nişik güne otasam da sine
Дуслар, бүгін бізде қонақта хит парадның ең нәни жыршысы Мелина Хайруллина. Сәлем, Мелина, нешік кәйфләрің? Исәмісіз, мінем кәйф бик шәп. Біріншіден сені яңа оқу елы белән котлыйбыз һәм сиңа уңышлар телибез. Ошыймы сиңа мәктәпкә йөрергә? Рәхмәт, әйе, бик яратам. Мәктәпкә укырга рәхәтләнеп йөрим. Мелина, иң яраткан фәнең нинди һәм ни өчен? Иң яраткан фәнем инглиз теле. Үскәч кем булырга хыялланасың? Минем иң зур хыялым профессиональ җырчы булып сәхнәдә чыгыш ясау. Эстрадда иң яраткан җырчың кем? Миңа Рәс Фасиховның, Эльмира Калимуллинаның иҗаты бик ошый. Хәзер сиңа блиц сораштыру узарга тәкъдим итәм. Син әзерме? Әзер. Мәктәп яки балалар бакчасы? Мәктәп. Самокат яки велосипед? Самокат. Иң яраткан мультфильмың? Королев. Кайсы ел фасылында тудың? Җәйкене. Мелина ул Мелина ул музыканы ярата, җырларга да ярата, әти-әни ярата торган бала. Шәп, искиткеч. Рәхмәт сиңа, Мелина. Сәламәт бул һәм укуыңда зурдан-зур уңышлар телибез. Дуслар, лайыклы хит тапшыру бүгенгә генә түгел, бойга сезнең белән саубуллаша. Әмма саубуллашканчы минем алда зур миссия. Ул да булса сентябрь ае җиңүчесен игълан итү. Димәк, сезнең тавышлар ярдәме белән лайыклы хитның сентябрь ае җиңүчесе дип Мелина Хайруллина табылды. Мелинаны чын күңелдән котлыйбыз һәм уңышлар телибез. Ә мин, Гүзәл Идрисова, сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саубуллашам. Майдан каналы белән бергә булыгыз.